динебездә ныгыйсыбыз килсә, нишләргә кирәк? Менә шушы төпләп гыйлем алырга. Гыйлем алу гына безне хакыйкатьтә җәннәткә кертә. Ничек Абу Дауд җыентында килә бит, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Ман салака тарикан ялтамису фиһи илман саххала Аллаһу лаху тарикан иләл җанна диде. Кемдә кем гыйлем алу юлына баса икән, мәчеткә йөри мәсәлән, ятлый, өйрәнә, укытучы белән, шулай бит мәдрәсәгә язылады янда. Бүген инде әлхәмдүлилләһ бик җиңел интернет аша да теге онлайн укып булганда. Аллаһ Тәгалә шуңа җәннәт юлын җиңеләйтәчәк. Ни өчен җиңеләйтәчәк? Ничек инде җәннәткә кереп булсын, әгәр дә син харамның нәрсә икәнен белмәсәң, ничек итеп савап эшләп булганын белмәсәң, нәрсә ул изгелек, нәрсә ул гынах, нәрсә ул риба, нәрсә ул ләгънәт.